MTV. Her vaxtdagi şu büyük tatar tilində isənmisiz deb dəşəm sizə min Gülnaz Səfərova. Jırçılar üçün yanğı sezonğa hazırlanı, klip çıxırı, repertuar toplau vaxtı bulub tura. Artistlarımız günlərin işi gütkəri, kim qışqa vitaminlar toplu, kim dostunda yol idi, kim yabığa başlagan. Bu həm başqa sıralarga cavab aldığı minutlarda. Muzikal kaymak hit paradın başlap jiberəmiz. Hazır bu atlanın premyerası bilə tanışırğa təqdim edim. Hit paradqa yanğa jırçı qız üstəldi. 15-ci orunda Kamiliya. Ayta olmam jırına klipdə təqdim etə ol. Videoga көз salıq, həm 15-ci pozisiyani Kamiliyaya tapşırıq. Hit paradına avtor başqaruvchi Firuze devam etdi. Көптән түгел генә Firuze güzel Башкортстан якларын әйләнеп кайткан. Гаиләсе белән сәяхәт иткәннәр, тауларга барганнар, су кыенганнар. Башкаларны, Уфаны да урап чыкканнар. Танышларына барып әле кунак булырга да өлгергәннәр. Хәзер инде көч, дәрт җыеп кайткач Firuze иҗат эшләренә алынган. Рамазан ай алдыннан bir dini җыр чыгардым. Алга таба да шушы юнәлештә дәвам итәсем килә. Дини стиль миңа бик якын дип сөйләде җырчы. Хит парадны исә ул әткәй, әнкәй дип исемләнгән музыкаль композициясе белән дәвам итә.
Әнкәйемнән киткән чакта борылып мин карадым. Шундуган сагынып үкси еладым. Үкси еладым. Дөнья зарларын онытып туган яктан әйләним. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларын онытып туган яктан әйләним. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Тигезлектә, мәхәббәттә үстерде алар безне. Тик үзләре өчен түгел, безнең өчен яшәде. Безнең өчен яшәде. Дөнья зарларын онытып туган яктан әйләним. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларын онытып туган яктан әйләним. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларын онытып туган яктан әйләним. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларын онытып туган яктан әйләним. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Корали, безнең Фирүзә түгелмесең бу? Кайда ял итеп йөри инде бу? Бөтен бакчаны чүп басты, ә ул ял итеп йөри. Мәдәнгә сүлән итеп бетсә, кайтырады. Он үшінші урынны җырчы бүлеше. Алар Дилә Нигъмәтуллина, Альбина Панаева һәм Анна Попова. Җырчылар бу арада баш аяклары белән эшкә чумган. Беренчедән, яңа проектта кунак булып кайтканнар, өчәүләшеп видеога төшкәннәр. Икенчедән, ТНТВ премиясе өчен яңа костюмнар тиктергәннәр. Ә өченчедән, яңа җырга тотынганнар. Бу турыда без киләсе чыгарылышларда сөйләрбез. Хәзер исә сезне трионың үзләренә тапшырыйк һәм чыгышларын карыйк. Альбина Панаева, Анна Попова, Дилә Нигъмәтуллина. Йөрәгемне башка ишетми, ул типми исемемне. Сүтелмәслек итеп бар юллар чуалган. Ялдан аяк ашы салкында, уалган мәхәббәткә чакырма.
günlerine birge yanındırdık. Жылытымы ялтынын шақырма, шақырма, башқа шақырма. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы ярылса да, мөһим түгел ул күптәннән. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы ярылса да, мөһим түгел ул күптәннән. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы ярылса да, сиңа күрсәтмәм, күрсәтмәм. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәгеңне башка ишетми. Хит-парадның чираттагы резиденты Айдар Тимирбаев, автор башкаручы мәш килеп авылда яшәп ята. Бу җәйдә балыкчы һәм бакчачыга әйләнеп беткән ул. Күндәгән нәшәдә урнашкан күлгә балыкка йөри һәм көн аралаш уха пешерә икән. Көндезләрен бакчада кайнашам ди ул. Җиләк, карлыган җыя, кайнатмаларга хәтле әзерли. Тормыш иптәшем Гөлнара да отпускыда. Ялда итәбез, эшлибез дә, бердә тик утырып торганыбыз юк дип сөйләде Айдар Тимирбаев. Сүзне үзенә тапшырыйк. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә йөрәкләрнең ярсып яннасын. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагы.
Кайтарасың килә яныма. Син кайларда жаным, гомер үткән сайын, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасың килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасың килә яныма. Кайтарасың килә яныма. Birinchi o'ringa Мәскәү кызы Динара Рәхимова урнаша. Динара үз изоляция вакытында үзен тулайым иҗатка багышлаган иде. Хәзердә ул үзенә ял итәргә ирек бирмәй икән. Кил исемле проект өстендә эшли башлаган, яңа номер куйган һәм тулайым рәвештә хореографияны үзгәртергә тели. Образга да ул яңа ноталар өстәргә булган. Әлегә барлык карталарны ачып салмыйбыз, сәхнәдә барысын да үзегез күрерсез. Ә инде хәзер сүзне җырчының үзенә бирергә тәкъдим итәм. Клибын да күрсәтербез.
Әгіз дуслашы, ТМТВ-ға социаль шелтерлерді қошылырға ұнытмағыз. YouTube, Instagram һәм ВКонтактеға хәзір үк язылығыз. Биредә шоу-бизнес яңалыклары, тапшыруларның анонслары һәм архивлары. Барысында қарап һәм күзәтеп барыгыз. Ә без әлегә алдағы клипқа күз салдык. 10-нчы позициядә безне Рәфис Кәлимуллин каршы ала. Сенсіз таңын ары таң міне, Яна шәмді сені болмасаң көңіл толы зары міне. Таңларымы да сен менім, Язларымы да сені менім, Мәхәбәті милләріні де, Назарымы да сені менім. Таңларымы да сен менім, Язларымы да сені менім, Мәхәбәті милләріні де, Назарымы да сені менім. Иртәләре дә таң кышы, Мине көкләргә күтәргән өчен сөю микән шушы. Таңларымы да син минем, Язларымы да сине минем, Мәхәббәте милләріні дә, Назарымы да сине минем. Таңларымы да син минем, Язларымы да сине минем, Мәхәббәте милләріні дә, Назарымы да сине минем. Орында шибәр һәм зәуқлы блондинка Айлин җырчы еш кына шелтә сүзләре ишетә икән. Татар телендә сөйләш дип тукыйлар ди аңа. Айлин бу фикерләрне исәпкә алып, проблеманы аңлап, татар теле курсларына язылган. Татар теле дәресләрен ала башлаган. Камил итеп сөйләшәсем, саф татарча җырлыйсым килә. Бу тормышка ашыра алырдай эш дип уйлыйм дип сөйләде җырчы. Без Айлинга бары тик әфәрин дибез һәм аны хит парадның 9-нчы позициясенә урнаштырабыз. Күн
Хит парадқа мынан бірнеше атнайлық яңа башқарушы келіп қушылған еді. Бүгін ойында 8-ші позицияға мініп жетті алды. Сөз Әлфия Шәрипова турында. Әлфия 4 күн рәттен съемкаларда болған, реклама ролигында түшкен һәм тағын бірнеше проектта қатнашырға үлгірген. Оннары күш жиярға деп ері білен ял итәргә кетіп барған. Силигер күлі бойында болып қайтқан аралар. Йога біле шүгілленген, зур теннис ойнаған һәм катерда жилдірген. Бір елға жетерлік эмоциялар алдым деп сөйледі Әлфия өзі. Әлфия Шәрипова сізнің экраннарда. Бір алманы 5-ке бөләйік деп жырларым. Bir alamını bişke büleyik
Alдағы резидентimiz Arsen Kamakayev, Arsen Bikshot, соңғы ай ішінде 10 килограммға ябық алған. Ұсылы да бекоди екен жерші рационынан бар тек қомыр ризықларын алып атқан. Писюкні һәм итні әзірек қоллана башлаган, үстәвіне әлі спорт залға да язылған. Атнасыны 3 күн рәттен тренировкаға барам дейін. Арсенні яқшы нәтижелер біле құтлыйбыз һәм клипбін қойып жіберебіз. Bir көрүдө сиңа гашык болдум, bir көрүдө сени яраттым. Матурлыгың гүзел yüzүң белән, син битиркәм үзеңә караттым. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Құдай берген түрлі сынауларны иңгә-иңне қойып үттік біз. Йөрәкләрдә булған мәхәббәтне уртак булған бәхет иттек біз. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Дуслар, исегезгә төшерәм. ТМТV премиясенә дә санаулы көннәр калып бара. Быел тамашага кирү ирекле. Һәркем чараның шаһиты була ала. Бары тик экраннар каршында уңайлы урыннарны алырга һәм ТМТV-ны куярга кирәк. 20 август көнне кичке сәгать 5-тә грандиоз чара онлайн режимда узачак. Әлегә премияның бер номинанты белән танышы. 6-нчы урында популяр башкаручы Иркә. Җиле эшкәндер дип чакырдым урманнарга. Ике бергә күмелдек без
Populyarlar dişligin jirşi ilgəriyə yaşıb jibərə. İlgəriyə sunğu yanğanlıqlarga big şad. Kafe, restoranlar açılığın, məclislərinin başlanığın zarığıb kütkən bulğan jirşi. Nihayət, 3 ay boyu jiyilğan nəşətlərimni tüli başladım. Bu vaqt benim üçün finans yaxdan big ağır buldu. Əkirinləb günə qədəti turmuşqa qaytabız deyib söylədi ilgəriyə. Jirşi bu atnada hit paradda Şid Jimiş deyib isimlənən jirına çılgən klibir dəqdim edə. Qarayız. Кеше бақшасы матур deyip Öz бақшаңа таш атыма Якыннарың арасында Ышанычлы югалтыма Шит бақшаның шит жимеше Татлы түгел ащы ул Йөрәгең үзе сайлаган Яр белән бәхетле бул Кеше бақшасына керіп, шит жемішке қағылыма Ятлар тұрмышына керіп, сағыш болып яғылыма Шит бақшаның шит жеміші, татлы түгел ащы ул Йөрәгең үзе сайлаған, яр белән бәхетле бул Şid бақшаның şid жемеше Татлы түгел ащы ул Йөрәгең үзе сайлаган Яр белән бәхетле бул Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була? Кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алнасыңмы? Алнам. Мин бит сине яратам. Шуны бел тик җиде
yatlar Ol bit sineki tügel Koygu hasretke salırda Ot iter canımın gel Şid bakşanım şid cimişe Tatlı tügel aşı Yüreğin özü saylagan Yar bilen bäxetli bul Şid bakşanım şid cimişe Tatlı tügel aşı Yüreğin özü saylagan Yar bilen bäxetli bul Yüreğin özü saylagan Yar bilen bäxetli bul Yar bilen bäxetli bul Булган хаталарым өчен гафу итегез мине. Mirzayanovlar гаиләсенең дә яңалыклары җитәрлек. Музыка белән бәйле булганнарын сезгә дә сөйлим. Алмаз белән Зөлфирәнең иң төп яңалыклары Мен синеке, син минеке җырына клип төшереп бетергәннәр. Мөслим болыннары, Теләче районы, Минзәлә якларының йөреп чыкканалар. Шын мәхәббәт видеосы әзерләгәннәр. Премьераны да озакка сузмаска ниятләп торалар. Мирзаяновлар гаиләсе популярлар арасында 4-нче. Gelsin hazır uyularımda Asla görmesem de yoksana Kudayımdan bülek getirsin Bir aşımdı kirek bitsin Sinden başka tırmış yoksana Tutunuşup kulunu kuluna Değli gelir uyunu uyga Sin dipine min canakta Şeşilerini şeşerge beyle Sünmezleri bulsun ne kadar Sin dipinin oluşar kanada Var kanadın gidip doyam Gözlerine barak duymam Sina benden asla bileşerdim Varlı yazı şu eline iden Duyup yaşar seyisine girgen Tiksin değil bir yanıp yaşardım Tutunuşup bulana bulana Beyli gelir uyuna uyuna Sin dipine min canakta Şeşilerini şeşerge beyle Sünmesleri bulsun ne kadar Sin bitminin oluşar kanada Kızların iyi bari Benim sana köp dolu yıldızlar böyle gitesim ki Hazır mı? 1, 2, 3 Haydi Yaşayalı yanıp derine Jidiklanır gözü bezige Para koşular gördük barlaşı Şıladır nazlarına Bule gidip yazlarına Sinigine süyüp yaradı Tutunuşup bulunu buluna Beyli gelir uyuna uyma Sin dipine min canakta Şeşilerini şeşerge beyle Sünmesleri bulsun ne kadar Sin dipinin
için tuğan tilde bir köp kesini cümlege türüp bular. Eytirge tilegenini eytip bitirip bular. Tuğan tilde tek bir kesini cümlege türüp bulmayı. Onun işik yaratkanını eytip bitirip bulmayı. Kullanıp bulgan Beygeli uyuna uyga Sindik güne canarda Şerşilerini şeşlerge meyle Sünmezliği bulsun ne kadar Sindik benim boşar kanada Sindik benim boşar kanada Бәхетле җырчы Рүзилә Хәйретдинова 3нче урында. Нигә бәхетле? Чөнки ялга җыена. Кызның Рәсәй курортларына исе китмәсә дә, ул тайм-аут ясап алырга булган. Тормыш иптәше кызлары белән юллама сайларга барганнар. Кырым якларын күрергә уйлап торалар икән, ә без исә Рүзиләгә күңелле сәяхәтләр телибез һәм аны хит-парадның 3нче позициясенә урнаштырабыз. Рамашка taşların üzemin İn tatlı sözlerimi tüzemin Şillerge ölemin İltesin bilemin
Bu adına hit paradının күміш позициясын Сүмбіл Билаловаға тапшырамыз. Ол бүгін ikінші. Сүмбіл бірнеше адына ілік туған күнін уздырды. 13 июль күнді аңа 35 еш толды. Бейренге бик күтілген һәм күтілмеген бүләклерді алып келгендер. Ең мөһиме Сүмбілнең күптәнге хыялы тормышка ашкан. Ул атларда йөрергә өйрәнгән. Бу шулай ук миңа бирелгән бүләкләрнең берсе иде дип уртаклашты җырчы. Сүмбелне чын күңелдән узып киткән туган көне белән тәбриклибез һәм хит парадның икенче позициясенә урнаштырабыз. Qanatlanıp alıp uçtu minni uylarım İnlerime nazılar sarılganda Bəxtimə deyib uyladım Bəxtimə seni yarattım da Bəxtimə seni tartıldım Var yüreknin barlı qanatlarım Saklayıq əli suyub altınım Bəxtimə seni Kulda, ko'zlar ko'zda bo'ldi Men yaratib seni tuymadim Suyutamini to'ygan mezgilimda Baxtimə deb o'yladim Baxtimə seni yaratdim da Baxtimə seni tortildim Bor yurakning porli qanotlarim Saqlayıq hali suyib oltinim Baxtimə seni yarattım da Baxtimə seni tortildim Bor yurakning porli qanotlarim Saqlayıq hali suyib oltinim Yaratılgan canın şitliklerin açtım duymadım Yazmışımını sana tapşırdım da Bəxtimə deyib uyladım Bəxtimə seni yarattım da Bəxtimə seni tartıldım Var yüreknin parlı qanatlarım Saqlayıq hali suyub altınım Bəxtimə seni yarattım da Bəxtimə seni tartıldım Var yüreknin parlı qanatlarım Saqlayıq hali suyub altınım Var yüreknin parlı qanatlarım Saqlayıq hali suyub altınım Saqlayıq hali suyub altınım Saqlayıq hali suyub altınım Бүген лайыклы беренче урыны белән Фәнил Ваказовны котлыйбыз. Фәнил берничә көнлек Башкортстанга эшлекле сәфәргә киткән. Эшләрен бетергәч, биредә яшәүче якын дусты җырчы Айдар Рәкыйпов та кунакта булырга өлгергән. Айдарның өе искиткеч матур табигать кочагында. Ул миңа кичкенә генә экскурсия оештырды, туганнары белән таныштырды һәм мунчала кирип ял иттек. Айдарның яңа җырын тыңладык. Аңа зур рәхмәтемне җиткерәсем килә дип сөйләде ул. Сүз Фәнил турында булса да, Айдар турында күбрәк сөйләп ташладык ахырсы. Әйдәгез Фәнил Ваказовка әйләнеп кайтып, аны хит парадның беренче позициясендә урнаштырыйк. Тыңлыйбыз, карыйбыз. Yalnızlık ağır idi
Yüreğimde davuluydu Süyü bilen dünyama Kötüp algan bәхет келді Сен табылған жерімде Табылдым мен жаным өзімде Мәхәббәт татлы икән Йылдызларда яқты икән Толқынларда адашмас Янәшәңдә булам җилкән Вәгъдә бирде күкләргә Гомерләрне бергә үтәргә Сем сине Капканыңа эләктердең мине Хәйрәтнең бар икән өстеңә Яныңа барам Сем сине Хыялларым шыңа ашты мине Мәңгелеккә яратырга сине Яныңда калам Mucizаны синнән көттем Күбәйсен дип татарым Миңа ул кыз бүләк иттең Мәңге яшә мәхәббәт Син күкләрдән безгә әманәт Сем сине Капканыңа эләктердең мине Хәйрәтнең бар икән өстеңә Яныңа барам Сем сине Хыялларым шыңа ашты мине Мәңгелеккә яратырга сине Яныңда калам Капканыңа эләктердең мине Хәйрәтнең бар икән өстеңә Яныңа барам Сем сине Хыялларым шыңа ашты мине Мәңгелеккә яратырга сине Яныңда калам Менә шулай яхшы компаниядә вакыт сизелми дә уза. 1 сәгать вакытыбыз да узды да китте. Сез атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы Музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Телеэкраннар каршында сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова идем. Исән сау булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.